Исәнмесез. Хәерле көннәр, хәерле кичләр. Ижади каналыма хуш килдегез. Бүген мин сезгә Бизмән дип аталган бер хикәямне укып үтәргә булдым. Рәхәтләнеп, иркенләп утырып тыңлагыз. Бизмән. Хикәя. Автор Айзүрә Кәриева Акчура. Тапкан масайыр нәрсә. Имештер, ире аны кулларында гына күтәреп йөрде. Кулда кемдә йөрде? Теләсә кайсы хатын-кыз бер матур итеп елмаеп, ымсындырып дәшсә, акча капчыгы өстендә утырганнарыннан башлап, урамда хәер өстәп йөргәннәренә кадәр күтәреп йөртергә теләп чиратка тезелә. Һәм алар көннәрдән бер көнне күзләренә башка берәр чибәркәй күренсә, кулларында барыңны да оныта. Менә шунда хатын-кыз асфальтка мендәр мамыгы кебек ипләп кенә очып түгел инде, таш тутырылган капчык төсле шап итеп килеп төшкәнен сизми дә кала. Авыртса, сынган сөякләре төзәлер, үзе бит күтәреп йөрткәнне теләде. Әле күпме подружкасы, көнчел күршеләре һәм тагын әллә кемнәр күреп калды. Аздан гына канәгать була белергә кирәк. Хәзер ияреп барсаң да ярый. Бәлки тагын берәрсеннән күтәртергәдер. Кысыр хәсрәтне дигәнне ишеткәне бар. Юкка кайгырып йөргәннәргә әйтәләр. Менә ирләре кулларында күтәреп йөртә дип мактану кысыр бәхет. Бу турыда хыяллану гына да кысыр бәхет. Менә йөрәктә йөртсеннәр иде ул. Ләкин монысы хакында уйлау хәтәр. Кул җирдән артык биектә түгел, егылып төшәргә дә куркытмас. Йөрәктән никадәр биектәгәннәррәк егылсаң, шул кадәр ныграк авырта торгандыр ул. Сөягең генә сынмас. Әлбәттә, Динә әле ярты сәгать кенә элек кафеда очраткан кыланчык танышына бу сүзләрне әйтмәде. Менә машинасына кереп, руль артына утыруга әйтәсе килгәннәрен күңеленнән генә үз алдына тезде. Радиосында ул ничектер автомат рәвештә генә ачты. Салон тавышка күмелде, ул ишетмәде. Җир тәмамланган сайын диктор кинәт суытып җибәрү сәбәпле юлларда каты бозлавык, руль артында утыручыларга сак булырга киңәш итәбез дип кабатлый. Соңгысын әйтеп бетергә өлгермәде. Машина башта бер якка, аннары кинәт кенә икенче тарафка юл алды. Динә кысыр бәхеткә ия танышын сүгүдән айнып, руленә чат ябышкан килеш нидер майтарганчы, машинасын йөгәнләп өлгергәнче дөнья караңгылыкка чумды. Менә хәзер ул яраткан машинасы рулен түгел, коляскасы тәгәрмәчләрен әйләндерә. Йөргән юллары Казанның санап бетергесез тыкрыклы урамнары түгел инде, фатирындагы бүлмәләр аралары. Булай 3 бүлмәле заманча фатирында коляскасында йөрергә урын җитәрлек, каядыр төртелеп бәрелеп интекми. Әмма менә күңеле тарсына, эче пуша, шуңарчыдар әмәл юк. Өйдә ятуына 5нче ай китте бит инде. Көннән-көн вакытын фатирындагы зур гына темнушка бүлмәсендә күбрәк уздыра башлады. Нигә монда җыеп яткырасың? Безнең балалар кулында буласыбыз килә, дигән төсле ясалма, әмма шулай да моңсу күзләре аша аңа текәлеп тып-тын яткан уенчыклар арасында сәгатьләр буена ниндидер бер билгесезлеккә чумып утыра. Шәһәрдә 2 зур уенчыклар кибете хуҗасы иде бит ул. Берсендә хәлләр ул хастаханәдә чагында ук кыртиләнде. Аннары ябу өчен кирәкле документларга кул гына куясы калды. Сатылып бетмәгән уенчыкларны нигәдер икенче кибетенә илтмичә өенә китергәннәр. Динәгә барыбер. Ярый әле бер туганы калган кибетенә күз колак булып тора. Югыйсә күптән инде анысыннан да колак каккан булыр иде. Караңгы бүлмәсеннән аны я ишек кыңгыравы, я телефон тавышы гына аера. Аш бүлмәсендә калган телефонын алырга өлгерми калды. Шалтыравыннан туктады. Бәлки кабат шалтыратырлар дип коляскасын тәрәзә янына китерде. Телефон кабат тавыш биргәнче вакыт уздыру сәбәбе белән генә тәрәзә төбендә өелеп яткан газеталарга үрелде. Таныш-белешләре хәл белешергә берәр журнал, газета кыстырып килмичә калмыйлар. Үзләренчә моңсуланып ятмасын ди торганнардыр инде. Ул аларга күз йөртеп чыга да оныта. Яшәү тәмен югалткан кешенең нидер укып утыра алуын күз алдына китерәләрме икән алар? Шулай да бу юлы күзе газетаның җәт-җәт кенә бер битеннән икенчесенә күчкәндә берничә сүзне эләктереп алды.
Tecrübeli psixolog. Ağır halga kalganlarga ülerine kilip yardam edi. Telefon. Telefon qabat şaltıramadı. Adine bildirүүnü keri qaytıp okudu. Belki naq mine şuşu psixolog indi nice oylar boyu bimazalagan sorularına cevap verir. Dostları, tanışları kilelerdi, көңілләрендә уянған кызгану хисеннән үзләре үк тизрәк качарга теләгәндәй чыгып китәргә ашыгалар. Айзаты инде күптәннән күренми, уенчыклары дәшми. Ул бит коляскада утырса да тере кеше, аның күңелен бик тә бушатасы, авыр уйларыннан арынасы килә. Мұны мустақил рәвештә эшләргә көче юк, кемдер иңсәсеннән тотып җилтерәткән төсле, аның күңелен бушаттырганы күптән өмет итә бит инде ул. Икеләнде. Кызу гына телефоны торган өстәл яныннан узып китеп, караңгы бүлмәсенә ашыкты. Әллә коляскасының тәгәрмәчен ашыгып барды, әллә берәр нәрсәгә эләкте, арбасы белән бергә ава башлады. Кәнәфи читенә тотынып, тигезлекне аздан гына саклап калды. Берничә минуттан үзенең көчсезлегенә ачуы чыккан Дине йылы-йылы телефонга үрелде һәм психологны өенә чакырды. Психолог 60 яшьләр чамасындагы ир кеше булып чыкты. Сөйләшеп утыруларына ярты сәгатьтә узмады, Дине үзендә ниндидер бер ышаныч тойгандай булды. Психологның салмак кына әйтеп, нәкъ менә аны юатырдай сүзләрне әйтеп сөйләшүе, кызганып карамавы тәэсир итте. Шактый тынычланды. Gerçi, мен хәзер кемгәдер түгел, үзем дә кирәкмим. Миңа нигә яшәргә? Нигә мин шунда ук үлмәгәнмен? Коляскада тормышмыни? Кебек җан өшеткеч сорауларына төгәл җавап ишетелмәсә дә, тынычланды бераз. Берникадәр вакыттан иркинәт кенә күзләренә төбәлде дә, "Теләйсезме, мин сезне бу газаплардан бөтенләй коткарам. Теләйсезме, мин сезне аякка бастырам. Коляскадан арындырам һәм алай гына түгел, бизнесыгызны алга җибәрәм", дип үзенең сорауларын тезде. Дине сөйләшүнең мондый борылышын көтмәгәнгә бер мәлгә каушап калды. Шулай да игътибарын югалтмады һәм гаҗәпләнеп, "Сез минем бизнес турында каян беләсез?" дип сорады. Ир җавапны озак көттермәде. "Чөнки мин күрәзәче", диде. "Ничек? Сез бит психолог дип язгансыз." Анысы да дөрес. Психолог булмаган күрәзәче юктыр ул. Минем һөнәрем психолог, сәләтем күрәзәче. Ә чынлыкта аферизмы? Сезгә миннән ни кирәк? Курыкмагыз, тынычланыгыз, Дине. Мин сезнең өйне басарга килгән каракта, гомерегезне алырга җыенган әҗәл дә түгел. Үзегез чакырдыгыз. Ышаныгыз, чыннан да булыша алам. Коты алынган Динегә кабат тынычланырга байтак вакыт кирәк булды. Психолог күрәзәче исә бу арада аңа үткән заманда калган вакыйгаларны искә төшерде. Әти-әнисе кем булып эшләвендә, кайчан ничек авариягә эләгүендә, кибете кайда урнашканын, хәтта бары Дине үзе генә белгән кайбер нәрсәләр турында да әйтте. Әйтте төсле. Үткәндәге хикәяте ахырына якынлашты, әмма нидер әйтелми калганын сиздереп уфылдап куйды. Дине, нигә авыр сулыйсыз? Сез белмәгән һәм сезне менә шушы хәлгә калдырган бер нәрсә бар. Миңа аны әйтүе авыр. Асын әйткәч, бысын әйтми калмыйсыз инде. Дөреслекне ишетү авыр булачак. Авыр коляскада утыру җиңелме әллә миңа? Ярый алайса, тыңлагыз. Сез яраткан кеше 30-35 яшьләрдә. Дине шкаф киштәсендәге Айзатның фотосына карады да көлеп куйды һәм күрәзәчене бүлдермичә түзә алмады. Фотосын күрмәдем димәгез. Әмма бу вакытта башын аска иеп утырган ир аңа бөтенләй игътибар итмичә сөйләвен дәвам итте. Ул рәсми урында эшли. Бер бүлекне җитәкли, аның кул астында 30лап кеше. Бер ай чамасы элек өйләнгән, хатыны бик чибәр. Университетта укыган чагында гүзәллек конкурсына катнашкан ул. Минлек бик көчле. Үз сүзен итеп, үзенекенә ирешеп яши торган кеше. Акчага бик кызыга, иренә дә шуңа кияүгә чыккан. Аның бер танышы күрәзәче, шул аңар ирен каратырга булышкан. Көнләшүеннән һәм бигрәк тә акчалы ирдән колак кагудан куркып, сезгә бузым ясаттырган. Менә шуңа бу хәлгә төшкәнсез. Ире гомумән куеп куйган карьерист. Яшь кенә булса да, ул кемнедер ярату сәләтен югалткан, нигәдер яшьмер чагында калдырган. Әйтә алмыйм. Ул матурлыкка сыклана. Кызыга, шуңа хатынына өйләнгәндә инде. Юлына очраганнарын бәяли. Кадерен үзенә кирәк булсалар гына белә.
Біреуіне де шынлап тұрып яратмай. Бәғірі қаты аның. Дине әлігі сүзләрне исек китеп тыңлады. Һәм һич кенә дә ышанырга теләмәде. Берне кадәр вакыттан соң күрәзәче аңар ничек итеп ярдәм итә алуы хакында әйтте. Бузымны чыгарырга була, һәм ул кем аны куйдырткан шул кешегә әйләнеп кайтачак. Аннары аңар ни буласың? Бу тормышта яхшылык та, начарлык та бер тарафка гына йөрми. Үзе авыр хәлгә төшмәсә дә, берәр якын кешесе барыбер газап күрми калмаячак. Димәк, миндә явызлык эшләгән булып чыгам бит инде. Аның үз явызлыгы үзенә әйләнеп кайта. Ниятсез һәм ниятләп кылынган явызлык арасында аерма шактый. Юк, барыбер, Дине моның белән килешә алмый. Бушлык сарган күңеленең кайсыдыр бер почмагында җазынына сизелер-сизелмәс кенә булса да энергия биреп торучы ярату хисе яши. Балай ул үзе сукыр тышкан уты төслерәк кенә. Шулай да менә Динәне яшәтә бит әле. Шушы тормышта яшәтүче хисне бүләк иткән кешесен газап утында яндырсынмы? Теге хатынга бузым кирәк кайтса үзе интекмәсә берәр якыны газапланачак ди бит. Алайса, гомерен коляскада уздыра инде. Нигә ул бу күрәзәчегә ышанып торасың әле? Чит бер кеше бит ул. Акча бирергә дә тизрәк озатырга моны. Кеше кешесезлегеннән файдаланып йөрүче адәмнәр бу дөньяда бетмәгән. Башка берни дә сөйләттермәскә. Психолог күрәзәче кыстатып тормады. Акчасын алды да ишеккә юнәлде. Күрәзәче китеп берникадәр вакыт узуга ишек кыңгырауы кабат шалтырады. Килгән кеше дусты Айгөл иде. Йөзе агарып киткән Динәгә бер күз ташлауга нидер булганын сизеп алды. Моны үзенчә Айзат килмәүгә юрап, аны һәм бер очтан дөньядагы бөтен ир-атларны рәттән сүгә башлады. Аз гына, менә тырнак очы кадәр генә берәр нәрсә булдымы, ирләр теге мультфильмда куркуыннан комга башын тыккан тәвә кошыннан бер дә ким түгел. Аерма шунда гына, башларын комга түгел, аракы шешәсенә дә тыгалар әле. Дине Айгөлне озак тыңлап тора алмады. Айзат өйләнгән, аның башка шәһәрдә хатыны бар, ул шуңа килми диде. Әле генә пулеметтан аткан кебек сүзләрне бер-бер артлы зәһәрләнеп тезгән хатын авызын ачып катып калды. Мин моңа ышанып бетмим, тикшерергә кирәк, бәлки булышырсың. Берничә көннән Айгөл телефоннан Динәгә бик авырыксынып кына чынлап та шулай булуын җиткерде.